Xeyirli günler. Sizni татар теле дәресендә сәламләүгә шатмын. Татар теленең дәүләт йомгаклау аттестациясенә әзерлек дәресләрен дәвам итәбез. Һәм беренче этаптагы әзерлеккә игътибар бирәбез. Имтихан эшенең икенче биреме җөмлә кисәкләрен билгеләү. Бу биремдә ия, аергыч, хәбәр, тәмамлык, хәлләр, аныклагычларның җөмләдә дөрес яки хаталы билгеләнгән очракларын күрсәтергә кирәк. Димәк, эшне уңышлы башкару өчен җөмлә кисәкләрен дөрес итеп билгеләү сорала. Татар телендә җөмлә кисәкләре 3 төркемгә аерыла. Без буларны инде беләбез. Һәм баш кисәкләрдән башларбыз. Җөмләнең баш кисәкләренә ия һәм хәбәр керә. Ия кем, нәрсә, ни сорауларына җавап бирә, башка сүзләргә буйсынмый, эшне үтәүчене яки сүзнең нәрсә турында барганлыгын белдерә. Бала мәктәпкә бара, болында чәчәкләр үсә. Уку елы ахырына якынлаша, үги яна яфрагы су буенда үсә. Иягә 2 таләп куела. Ул баш килештә генә була, һәм башка килешләргә куелмый. Ия янында бәйлекләр һәм бәйлек сүзләр булмый. Ә менә күплек сан һәм тартым кушымчалары була ала. Хәбәр ия турында нәрсә дә булса хәбәр итә торган сүз. Кыз җырлый иде, кыз җырлап җибәрде. Чәчәк матур, без икәү, дәрес бара икән. Малайның башы әйләнеп китте. Татар телендә гадәттә ия җөмләнең башында, ә хәбәр җөмләнең азагында була. Бары тик тойгылы җөмләләрдә генә алар урыннарын алышына ала. Бу очракта без инверсия күренешен күзәтәбез. Шулай итеп, biz җөмләнең оештыручы үзәген яки грамматик нигезен күрдек. Ул җөмләнең төп фикере. Хөрмәтле укучылар, бүген ия һәм хәбәрне билгеләргә өйрәндек. Ул сезгә имтихан эшенең икенче биремен дөрес итеп үтәргә ярдәм итәчәк. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.